Алдай хадиси үздай пиямбараби салли Аллаху алейхи ва салям айтты, «Изай тастахи, фаснағ машид». Агар иялмайсын икен, не шуны эшлә. Бу хадисының iki түрлі тавсири бар. Бараншы тавсири, агар сен бірар ғамал ішлай, шу ғамаліңның кишілер арасына шығуынан курухмасан, иялмасан, димек бу инша Аллах гынахтуын. Хәм пигамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллам икенче бер хадисендә әйтте: "Гынаһ ул" диде. "Син аны эшләгәндән соң буршыласың, йөрәгең буршыла, кайгырасың. Хәм син аның турда кишләрнең билүен теләмисең. Хәм бу гынаһ" дейді. Бу инде болды хадисебезнең беренче тәфсире. А икенче тәфсире: "Әгәр ялмыйсың икән, бар ни тирисен шуны эшлә. Аллаһ калдырды сине, ул Ләкин загыламны сиңа гына кайтасың. Хәм ул синең бу гына хәлнең өчен сыра яшоқ. җавап беләчәксән. Аллаһ каршында